Selam dostlar, biz elbette. Şimdi bizden boş vakit bulgaç, şimdi güzelim özünün eti enilerini sağınıp, men indi elbette özümnün ebi babalarımdan sağınıp, indi şuşunda Elmet şehirine keldik. Bizden elbette tağın ikinci maksat da var. Ol da bolsa Яңа дуэт yazdım. Әйе. Həbidi biz onu Elbet'nin bir talantlı yigiti Rəfiz Kamalov'da yazdırabız. Rəfiz Kamalov ol indi bizga sin həm min jırna aranjirovka yasagan güzelimnin ay qaraşlarım jırna aranjirovka yasagan həm indi bugün də bik yaxşı aranjirovka kelib chiqdi. Ol prosesni siz görürsüz. Tağın da aytib ketəsim kile bu jırның avtorlары Güzeliye hem Людмила Аланлы. Енді барлық процесінің хөрмәтле дуслар үзегез күресез, ничек килеп чыгыр, нәтиҗәсе булыр инде соңрак. Бүген инде бары тик шушы процессны гына күрәчәкбез. Менә студияга килеп җитәбез. Бу студия Әлмәт драм театрының бинасында урнашкан. Намда сул яктан администрация, менә драм театр. Мында безнең беренче парлы шоу концерты шушында үтте һәм ул бик уңышлы булды. Бу безнең бик уңышлы бина диергә була һәм иң популяр җырларның берничәсе шушы бинада язылган. Драм театрның менә арткы ягыннан. Юк, можно теге оберика. Әсәл урынына салават язып куярга кирәк. İsmimiz Rəfiz Kamalova. Bizning studiyalar, mana yozda turgan studiyalar, ular bik укромный местlarda turadi. Chunki oxir-oxir jurli anda bundagi teatrga, spektakllarga nisha etmasin uchun yasalgan. Привет. Рәфис. Ассаламу алейкум. Хәлләр ничек? Так, вроде хрипанул в одном месте и этот стойка отчиная. Нет, я понимаю, но когда ты согласен, то уж вчера это. Короче, мені куп чыгардылар студиядан. Лучше беренчедән güzelimni яздырабыз. Что ты хрипишь? Да? Да, я чувствую, что у меня здесь это. Вот мне нравится как на кашкрабе тесно. А я заново. Давай, с куплетом посидим. Да? Ладно, пока выйди, отдохни. Сейчас давай слова на. Меня, что ли? Да. Изге булып җиргә кит. Не так, да? Булып яң. На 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 на. На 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 на. На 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 на. Na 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 na. Еще раз. Давай. Самая Ты главная команда часть Рәфис. нашей песни. Все, да? О, о, о,
Чкан, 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 чкан. Молодец. Булдымы? Така-така-та-така-така-така-талар булдымы? Показалось, есть же место проигрыш, и уже после второго куплета проигрыша именно на и там же начинается тихое место. Вот там как будто бы этот не успеваем мы вступить, как будто бы. Шулай итеп без җырны яздырып бетердек. Аллага шөкер. Хәзер инде әзрәк кенә свидение, дома доведениелар калды. Шуның белән Ассаламу алейкум. Исәнмесез, помашите рукой. Все, пока-пока. Сау булыгыз. Менә Әлбәтнең парагында урнашкан Асуль кафесына кереп чыгыйк әле. Давайте. О, вот это да. Короче, мы попали сюда на какое-то мероприятие. Это Оша Балмаз, похоже. Срап парыган. Ошаталар мында юкмы? Исәнмез. Ошаталар мында юкмы? Ошаталармы или бүгін ошатмыйлармы? Все, булды, рәхмәт сезгә, рәхмәт. Ничего на свете лучше нету. Әйдә, ски тажда ашарга була. Ага. Тәмлеме, güzelim? Бик Иң мөһиме хәләл булсын. Шунысы иң мөһиме. Тәмле ризыклар Әлмәтнең паркында, Асоль кафесында. Менә Асоль ресторанының хуҗабикасы Лира, монда бөтенесе дә барлык әйбер хәләл бит инде. Хәләл. Сезгә бик зур рәхмәт. Ну, сез бер нәрсә әйтәсегез киләме? Без Әлмәттә парк эчендә урнашкан Радищева 22 сезне бүтенегезне дә үзебезнең кафеда көтеп калабыз. Рәхим итегез. Тамаклар тук, Я аеруча кыймаклары шул. кәйфләр күтәренке. Ә минем әллә кайчан сгущенка ашаган юк. Юга обязательно сгущенкалар кирәк. Һәм һәр көн кыймак, пожалуйста. Ярар, хуҗам минем. Сделаю. Хәзер инде өйгә кереп, әйберләрне җыябыз да китәбез Казанга. Әлмәттәшләр, бетте дуслар, без инде Казан юлында. Инде юлның уртасында диергә мөмкин. Үзәлем бик общительный инде бүген. Әйе, ярар дуслар, хәерле юллар. Менә дуслар, безгә бөтенесе дә маргат итәләр. Чөнки алда басып торалар безнең друглар. Ул да булса безнең ГАИ хезмәткәрләре. Контроль юлда булырга тиеш. Мин моның белән ризалашам. Һәр кара безне туктатырлар микән, юк микән? Туктатсалар, все. Бетте баш. Давай-ка. Удиви. Менә кем менә шулай тукты инде? Менә шулай кем тукты инде? Вот как я должен заворачивать? Булай заворачивать булмый бит инде, егетләр. Но булай машинаны туктатмыйлар, опасный ситуация үзләре создавать итәләр монда. Хе-хе-хе, егетләр. Булай булмый бит. Казанга 117 километр. Хәерле юл.